Республика юлларында быел 3679 авария булган. Көн сайын 11 очрак дигән сүз. Бу узган ел белән чагыштырганда азрак. Үлүчеләр дә кимегән, имгәнүчеләр дә. Бу Идел буе округында иң яхшы күрсәткеч. Россия буенча без 9нчы урында. Проблемаларга килгәндә, Татарстанның 13 районы ил күләм проектларның максатына ирешә алмый. 16 районда үлүчеләр саны арта. 2 исемлектә дә булганнары Ярчаллы, Азнакай, Бөгелмә, Саба, Әлмәт, Арча, Чүпрәле, Яшел Үзән. Зафиксирован рост количества ДТП. Иң авыр хәрәкәтләр төбәк юлларында килеп чыга. Монда бәрелүчеләр саны да, үлүчеләр дә арта. Җәяүләләрнең тапталу очраклары да күп. Хәлакәтләрнең күпчелеге исерек килеш руль артына утырган машина йөртүчеләр аркасында килеп чыккан. Шундый 341 авариядә 70 кеше үлгән. 1079 йөртүчене бер тапкыр җинаять җаваплылыгына тарту да куркытмый. Ишеп кабат руль артына утырганнар. Кыш көне тизрәк караңгы төшә, ә бу җәяүләргә юлда йөрү өчен куркыныч вакыт. Чөнки автомобилистлар белән алар катнашында хәлакәтләр саны арткан. Сентябрь аенда гына да 19 шундый очрак. Узган елның сентябрь белән чагыштырганда 2 тапкыр күп. Сүз үлүчеләр турында. Сәбәпләре юлларның тиешенчә яктыртылмавы, ашыгып тиешле булмаган урында юлны аркылы чыгу, аңлату эшләрен тиешенчә уздырмаудан дип белгечләр. Аңлату эшләре электросамокатта йөрүчеләргә дә җитми әле. Аларның М категорияле йөртү таныклыгы да булырга тиеш. Тизлекне дә сакларга, руль артында аяк булу шарт. Тагын бер тәкъдим: мобиль йөртүчеләрне җавапка тарту өчен кануннарга үзгәрешләр кертү кирәк. Начали заниматься в том числе и на уровне Российской Федерации. Безнең хөкүмәт җитәкчесе Россия транспорт министрына кануннарга үзгәрешләр кертү буенча хат белән мөрәҗәгать итте. Анда электросамокатларны прокатка бирүчеләрне дә җавапка тарту турында язылды. Аларда кешенең таныклыгы булу-булмауга, айнык яки исерек булуына игътибар итәргә тиеш. Парковка өчен түләргә теләмичә машина номерын яшереп калдыручыларга штраф түләтү турында дәүләт сайты мөрәҗәгате дә Мәскәүнең транспорт министрлыгында карала. Әлегә ул хәл ителмәгән. Машина йөртүчеләр исә хәлакәтләрне булдырмау үз алымнарын әйтә. Самое главное — асфальт, чтобы спокойно, легко было кататься. Освещение кайсы җирләрдә юк, особенно теге шундый җирләрдә, где пешеходный переходлар бар. Фәрүзә Мәҗитова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы.